اقرأ باسم ربك الذي خلق. Әле иң кызыгы икенче мәсьәлә бар. Ул үлгәннән соң да әниячене хөрмәтләү. Карагыз, мисал бер мисал китерәм. Бер вакытны, сез аны искә беләсез, бер вакытны Мәккәдә бер абзый үлә. Мәккәдә үлү, анда аның артына җаназа укыйлар, анда күмү, ул бит инде Аллаһка шөкер дип яшәргә кирәк, шатланырга кирәк. Балалары моны хөрмәтләмәкче булалар. Нишәтәләр? Министрлар аркылы әле ничек төрле юллар белән Мәккәдән Татарстанга алып кайталар. Башка җегет, башка абзый үз хөрмәтләүне белән ничек? Мин ди әтиемнең акчасын тотам ди, бер кая масраф итмим ди. Менә бу ул үзенчә мин әтиемне хөрмәт итәм дигән дип уйлый ул. Монда да кардәшем аңлатырга кирәк. Бу белем белән эшләү түгел. Беренчеләре Мәккәдән алып кайтып кардәшләр монарга зыян китерделәр. Анарга да үзләренә дә. Беренчедән, икенчедән, бу җегет әгәр дә акчасын саклыйм дисә, ул бит әтисе, әле покайсан, киләчәктә вафат булгач, ул тотудан ни файда әтисенә булыр? Бит монда бит әти исеменнән кыю казырга була. Әти исеменнән мәчет төзергә була. Әти исеменнән изгелек кылып була. Кыямәт көнне әтисе кубарлып чыкканнан соң, менә минем изгелем дип күрсен өчен. Абу киресенчә изгелекне малны тотуда күрә. Умар ибн Абдул-Азиз әгәр дә кеше белмичә берәр гамәл кыла икән, күбрәк файдага караганда зыян китерә. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер кеше килә әйтә, минем әниятим вафат инде, берәр ничек хөрмәтле аламмы дигәч, Пәйгамбер әйтә, әйе. Аларның хакларын үтә аламмы дигәч, әйе диде. Беренчесе нинди? Алар өчен гафу сорау Аллаһыдан бер. Һәр бер намаз сайын бер тапкыр бер җөмлә белән сора. Я Раббым, әниятимне гафу ит. Икенче, аларга биргән вәгъдәне үтәү. Яисә алар белән сүз әйтеп калдырган булсалар, ул гамәлдә гунах, туганлыкны өзү булмаса, аны үтәү. Өченче кардәшләрем, туганлыкны үзмәү, аларның туганнары белән муамаләдә булу. Һәм иптәшләре белән дүртенчесе, шулай ук муамаләне үзмәү, аларның араларын тоту. Ләкин халал юл белән, харам юл белән түгел. Һәм бишенчесе кардәшләр, бу хадистә түгел, бу тыш хадистән. Bu hadisdən tır. Əgər də əniyyətçilər bizə izgilik tilibіз ikən, onlar ismindən maddi izgilik qılıb ola, qurban çalırğa. Əgər də özünün xacın bolsa, onlar ismindən xac qılırğa bola. Həm davamını davam etdirir. Məşid düzərgə, qıyı düzərgə, yəni ölgən kişi isindən şulay bola. Həm qiyamət günü Allah Teala hər bir bizin əniyyətçilərimizə, əlbəttə gələcəkdə bizə də nasib eləsəydi şatlanırğa. Qiyamət günü kişi kubarılır da күргәч, bu әҗер савап каян килгән дигәч, анарга әйтерләр, бу синең балаларның дуалары. Субханакаллаху бихамдик. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين